tuyam. Tuyam nişik temle oşittin uşağı suretlerini. Күзләрің тик ялгыш кына минем йөзгә ырынып үтсә, синең миңа гашыклыгың дәлиле дип сүрәтләрмен. Шигыремдә юкса белән шын барлыкның күзләрендә хыял дигән гади сүзгә каушап микән сөртенеп китәм. Хыялга кирәкме соң ноктасыман дәлил ишек? Ул җүләргә чәчкәләрнең баш юбы төгәл җитә. Көзгә китәр бер туйганчы суланмаган җәй һавасы. Шәй алмасы юатканда яшьлеген акрынлап. Ике көндер шикелле хакыйкатьтә минем аңда ераклаша чынбарлыктан. Акыл кала, каласына, карамсына. Син килмәгән бушлык тулы һава тегеп, кала көлеп шын барлыкка якынайган хатирәләр кайсы кичне яндырыйсың, кайсы тегим итәккә дип үткән синне, үткән җәйнең истәлеген хәтерлиләр. Хәрәкәттән сулыш тулы түгәчә. Көтелгәнчә елмаюлар, кискен сүзләр йоткан күңел төгәл тоям. Асфальтны һәм тәгәрмәчләр сөешүен тоям барсын. Мин ниһаять саулашам ахыр бүген. Әллә сине, әллә җәйне сирәк ихласлык белән мөһим түгел. Юмак була бәйләп көндән кигән. Шыгыр. Моннан авыр хисең, авыр сүзең булса, сөйлә. Һәр карашны, адым, җиңеллекне авырайтып җиргә тарта бара. Язмышыңа күнеп һәрбер күзәнәген кояшсызлык белән сылый кала. Әзерләнә һәм әзерле яклы. Алда көткән тугры үлеменә ялгышыпмы ыргытылган сүзләр тирелекне һаман хәтерләтә. Исәнлеккә һаман ишарәли шәһәр аша йөгерешкән күзләр. Аякларын күтәрергә иренеп ялгыз кыш та мәңгелекне күзләр. Сабырлыкны үз юлдашы итеп атлавында һаман көндән кигән. Шибәр туташ сизми сыман әле бу сулышны яңа бәдә кигән. Ул ашыкмый үз юлында һаман. Ә диварлар талгын җиргә төшә. Сау бул, сау бул. Моннан авыр хисең һичбер кайчан булмас. Yırtmış gözü katı, bit kurdum senin yaptılıkta, dünya sözü korkam sünnet kaldı. Bit bilem, var kişilik şırın tıklık bilen tigizlerden kızılışın. Hem ni varı senin sözünü kabarlasam, şiir bağırım yılar idi, duyup kişi. Ol meğayır şaşar idi ahır şikte, anlap sina layık tügülligin. Hene kurem, yılmayılı kitip bana kollarına kısıp tutman ölümdegi. Senin sözünü dua uğruna min güne mi elle yoklab yürütken? Ona iyerip min de kitem ahırı.
Арандырып жанын артып ектен шулай дүрестірді. Сиңа бағыштауым илақлыққа қол суғуым сыман. Урам, көңел тұтырып құтырап, урам көккәстің күшні тұйып сынам һәм сыналам. Өзім хамам қорқам, дүниялықның көзі тимесін деп. Бұл фанелық